Үгез елы башлангач та Ләйлә белән Әминә Мөслимгә кунакка диеп кайттылар әле менә. Бер яшькә үсеп кайтканнар, Казан дигән каладан, һөнәрләре артып киткән, нур бөркелә алардан. Хәтта тимер аякны да иярләп өлгергәннәр, өйрәнгәндә йыгылгалап, кеше дә көлдергәннәр. Мөслим бузында шуалар, чын фигуристлар кебек. Артка таба да йөриләр, бер дә тормыйлар җибеп. Вакыт табып, Мөслимдәге музейга да керделәр. Хәтта әле бабасының күргәзмәсен күрделәр. Бу китаплар, картиналар, шәҗәрәләр дә таныш. Урыннары гына үзгә. Анысы да бит куаныч. Уен коралларының да бик күпләрен таныйлар. Чөнки кунакта бит алар кычкыртып та карыйлар. Менә монда әйтерсеңлә турыш үзе күченгән. Күпме җәнлек карап тора, әнә урман иченнән. Бабай фотосы икәнне оныклар да беләләр. Җәен алар бу урынга ял итәргә киләләр. Башка фотолар да таныш, чөнки бабайныкылар, күңелгә бик якын була, һәр вакыт аныкылар. Бу залда язучылар һәм сәнгать әһелләре, Татарстан данлылары, Мөслимнең асыллары, бабайыбызга багышлап байтак урын биргәннәр, безгә таныш әйберләрне, сурәтләрне элгәннәр. Безнең бабайны Мөслимдә хөрмәт итәләр икән, безгә дә аны күбрәк белергә вакыт җиткән. Бер төркем өлкәннәр дә бит инде каян белгәннәр, күргәзмәне күрергә дип музейга ук килгәннәр. Йөзләрендә кызыксыну, күзләре янып тора, бабабызның һәрбер эшен алар да танып тора. Шулай сөйләшеп йөрделәр, музейны иңләп буйлап, турыштан чыккан шагыйрьләр һәм артистларны уйлап. Монсы Харрас Әйюп инде, бик көчле шагыйрь булган, ул гармунчы, ул рәссам, бөтен яктан да уңган. Монсы артист Наил Әйюп, Рәсәйдә ат казанган, җәй сайын кайтып йөргән ул безнең кебек Казаннан. Менә Әхмәтҗанов Васил, ул да бабам туганы, матур-матур шигырьләр һәм көйләр яза торганы. Бу абый Ләбиб Лерон, Казанда ул зур эштә, мөхәррир дә һәм шагыйрь дә, туган ул да турыштә. Музейдагы бер өстәлдә тарихның тармаклары, Мөҗаһид бабаларының тугралары, хатлары. Ләйлә сөйли Әминәгә экскурсовод сыман. Әминә сораулар бирсә, бик коры чыга судан. Ләйлә белән Әминәбез музейда күп йөрделәр. Турышларны гына түгел, күп шәхесләр күрделәр. Бабайга ярдәм итешеп, карын да күрәделәр. Арыдык дип хәйлә табып, өйгә дә кермәделәр. Ут йөртеп таушудылар. Чыршыны да күрделәр. Әти-әнине җитәкләп, күңел ачып йөрделәр. Кичен өйдә рәхәтләнеп, уеннар уйнадылар. Сабый чактагыларында онытып куймадылар. Туганнар белән очрашу үзенә бер хатирә. Ул аларга шатлыгын да, сөенеч һәм дәрт бирә. Үгез елының 4 көне сизелмәй үтеп китте. Мөслим кызларны бу юлы шулайрак кунак итте.